Тел ул халык тарихы, тел цивилизация һәм мәдәниятның үсеш юлы. Әлеге гыйбарә аша Александр Куприн телнең җәмгыятькә карата әһәмиятен төгәл билгели. Сезнең белән билем дөньясы. Бүген без мәгариф өлкәсе алдында торган максатлар турында сүз алып барырбыз. Алдагы минутларда Ясли төркемнәре, капиталь ремонт һәм туклану мәсьәләләре. Ни өчен мәгариф министрлыгының иҗтимагый советы утырышында бу темалар күтәрелде? Бер төймәгә басуга тулы бер сүзлек Татарстан галимнәре тормышыбызны ничек җиңеләйтәчәк? Кеше булу иң зур дәрәҗә. Мәхмүд Хөсәеннең мирасын таныту өчен кем дәвам итә? Балалар бакчаларында ясли төркемнәре санын арттыру, ресурс үзәкләре ачу, укучыларның туклану мәсьәләләрен хәл итү. Бу Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгының иҗтимагый советы утырышында күтәрелгән темаларның бер өлеше. Мәгариф өлкәсендә хәл ителергә тиешле барлык бурыч һәм максатлар җәмәгатьчелек, әти-әниләр һәм педагоглар фикерен исәпкә алып сайлана. Приоритетта булган һәр мәсьәләдә каралырга тиеш. Алар буенча хисапта ачыктан-ачык алып барыла. Узган ел министрлык нинди нәтиҗәләргә ирешкән һәм агымдагы елда бурычлар нинди? Нияз Рахман репортажында. Мы с вами вели усиленную работу по выявлению наиболее актуальных вопросов, решение которых являлось бы приоритетным для нашей сферы. Министрлыкның иҗтимагый совет вәкилләре еллык бурычларны махсус сораштырулар ярдәмендә билгели, халык мәгариф белем бирү тармагында хәл итәргә кирәк булган теге яки бу мәсьәләләргә тавыш бирә дәүләт порталында мондай сораштыруда ел сайын 22 меңнән артык кеше катнаша. Сегодня мы увидели, услышали, что результат... Бүген без куелган 7 бурычның да тормышка ашырылганлыгына инандык. Кайбер өлкәләрдә бурычлар планнан артыгы белән дә үтәлгән. Һәм бу шатландыра, чөнки республикабыз мәгариф өлкәсендә бик актив эшли һәм актив үсеш ала. Потому что республика в сфере образования развивается очень активными, интенсивными темпами. 2019 елда төп исемлеккә 7 сорау ләгә, алар төрле, ләкин тормышка ашырыла торган, мәсәлән, барлык белем бирү учрежденияларын полиция чакыру төймәсе белән тәэмин ителеш 100% башкарылырга тиеш була. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов инициативасы буенча барлык мәктәпләрне экстрен чакыру төймәләре белән җиһазландыру өчен акча бүлеп бирү мәсьәләсе килешенде. Мәктәпкәчә яшькә кадәр белем бирүне тәэмин итү, шулай ук әти-әниләр тавыш биргән сорауларның берсе була. Нәтиҗәдә 2019 елда республикада 30 яңа балалар бакчасы төзелә. Бу 6330 урын дигән сүз. Шуларның 3000ннән артыгы ясли урыннары. 2020 елда бу шулай ук дәвам ителәчәк, чөнки чиратлар булуы шулай ук актуаль мәсьәләләр рәтендә. Программа строительства детских садов будет продолжена и в 2020-2021 годы. Балалар бакчаларын төзү программасы 2020 һәм 2021 елларда да дәвам итәчәк. Тагын 5050дән артык ясли урыннары булдыру планлаштырыла. Булар барысы да мәктәпкәчә белем бирүнең үтемлелеген 2022 елга кадәр 100%-ка җиткерү максаты белән башкарыла. Тавыш бирү буенча сайлап алынып, тормышка ашырылган мәсьәләләргә дә тукталыйк. Шулай ук мәктәпкәчә белем бирү йортларында ремонт эшләре, уку йортлары заманча лабораториялар белән тәэмин итү, ашату-ашау, математик, информацион технологияләрен тормышка ашыручы программалар белән эш итүче мәктәпләр санын арттыру кебек темалар да бар. Киңәшмәдә катнашучылар, бәйсез белгечләр, иҗтимагый совет берлеге вәкилләре башкарган эшләрне уңай бәяли. Все показатели и цели, которые были заложены, они... Министрлык тарафыннан куелган максатларның барысы да гамәлгә ашырылды. Хәзер министрлык 2020 елга куелган бурычлар өстендә эшли. Были сформированы общественностью на 2020 год. Мәгълүм булганча 2020 елга булган максатлар шулай ук билгеле инде. Бу өстәмә белем бирү йортларының биналары барлыгын тикшерү, төзекләндерү тәкъдимнәрен кертү, биналарның капиталь ремонт таләп итми торган мәктәпкәчә белем бирү оешмаларының өлешен 73%-тан 78%-ка кадәр арттыру, министрлыкның коррупциягә каршы сәясәтен тормышка ашыру, квалификацияле кадрлар әзерләү өчен ресурс үзәкләр санын 37дән 41-гә кадәр арттыру. Мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында 3 яшькә кадәрге балалар белән тәэмин ителешне 20 меңнән 23 меңгә кадәр арттыру каралган. Бүтін сүзлік бір түймәдә. Аңа басасың да сүзнең тәрҗемәсендә, мәгънәсендә, әйтелешендә, язылышында беләсең. Үсемлек һәм кош исемнәре, тегүчеләр һәм тукучылар атамалары, компьютер терминнары.
барысы да бар. Мындай уңайлык Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият, сәнгать институты проекты. Шушы көннәрдә галимнәр заманча хезмәтләрен тәкъдим иттеләр. Алар арасында гарәп телендәге текстны кириллицага күчереп тәрҗемә итә торган махсус компьютер программасы да бар. Бөтен сүзлек бер урында Татарстан Фәннәр Академиясе сайтына керәсең дә, үзеңә кирәкле сүзнең тәрҗемәсен дә, мәгънәсен дә, әйтелешен дә, язылышын да белә аласың. Һөнәри һәм тематик сүзлекләр дә шушында ук. Анда татар телендә бүгенгә кадәр чыккан барлык сүзлекләрнең электрон формалары урнаштырыла һәм алар бер урында файдалану белән уңайлы. Әгәр кеше ниндидер аерым сүз кызыксындыра икән, ул анда кирип аның мәгънәсен, тәрҗемәләрен, әйтелешен, язылышын барысын да бер урыннан белә ала. Шуның белән куллану ягыннан ул бик җайлы. Һәр сүзнең иш телдәге тәрҗемәсен татар, рус, инглиз телләрендә ничек яңгыравын белеп була. Электрон сүзлек бер төркем галимнәрнең уртак проекты. Аның өстендә Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият, сәнгать институты һәм Казан Федераль университеты хезмәткәрләре бергәләп эшләгән. Фәннәр Академиясе галимнәре башка заманча проектларында тәкъдим итте. Шуларның берсе гарәп графикасын кириллицага күчерүче махсус программа. Иске имләдән гарәп графикасыннан хәзерге татар графикасына күчерү өчен программа эшләнелде. Бу институт галимнәре һәм программистлар тарафыннан башкарылды. Бу программа нигездә текстолог галимнәр өчен уңышлы булыр дип уйлыйбыз. Гарәп графикасында язылган, дөресрәге басылган китап битләрен сканерлап, аны программага кертәсең һәм шул программа аны укып, танып, гарәп графикасына күчерә, соңыннан кириллицага конвертациялый. Татар халкының милли хәзинәсе дә Фәннәр Академиясе сайтында урын алган. 2 гасыр элек үк иҗат иткән язучылар, мәгърифәтчеләрнең хезмәтләре, әдәби һәм музыкаль мирас белән танышып кына калмыйсың. Теләгән кеше аларны үз компьютерына да күчерә ала. Фәннәр Академиясенең сайтында TATZ дигән кушымта бар. Шул кушымта аша кирип, гомумән академиядә телгә бәйле күп кенә проектларны ачып карарга була. Шул TATZ-ка кергәннән соң сүзлекләрнең электрон фонды тамгасына басып ачып була, бик җиңел ул. Һәм бушлай һәркемгә ачык. Демәк, инде безнең барлык эшләгән эшләребезне җәмәгатьчелеккә җиткерү, матбугат аша, телевидение, радио аша үзебезнең эшләгән эшләребезне җәмәгатьчелеккә җиткерү һәм инде аны мөмкин кадәр тирәнрәк куллану, ул сүзлекләрне, ул дәреслекләрне һәм инде бүгенге көндәге электрон юнәлештә эшләребезне күбрәк чыгарган саен без инде күбрәк үзебезнең милләттәшләребезгә барып җитә алабыз. Шуңа күрә бүгенге презентация турыдан-туры менә шушы үзебезнең проектларыбызны җәмәгатьчелеккә җиткерү һәм туган телне саклауның төрле юллары бар икәнен раслауга багышланган. Галимнәр яңа буын татар теле дәреслегендә тәкъдим итте. Ул башлангыч сыйныфлар өчен Мәгариф һәм фән министрлыгы заказы буенча эшләнгән. Дәреслек 2 өлештән тора. Татар телен тирәнтен өйрәнүчеләр һәм база өлешен укучылар өчен аерым бүлекләр. Белгечләр база өлешен өйрәнүчеләр арасында да татар телен тирәнтен үзләштерергә теләүчеләр булырга мөмкин. Шуңа күрә әлеге дәреслекне әзерләдек дип аңлата. Хәзерге вакытта 17 мәктәптә бу китап буенча укытып карыйлар. Аның нигезендә 500 укучы белем ала. Телне саклау темасын дәвам иттереп, балаларның татар теленә һәм әдәбиятына игътибарларын җәлеп итүнең тагын бер ысулы фәнни конференцияләр үткәрү. Яңа мәгълүмат эзләгән әдәби чыганаклар белән танышкан вакытта укучылар язучыларның биографияләре һәм әсәрләре белән танышып кына калмыйча, күп файдалы һәм кызыклы тарихи, лингвистик фактлар туплый. Мәсәлән, Казанның 11-нче татар гимназиясендә язучы, журналист Мәхмүд Хөсәен истәлегенә конференция үтте. Бирегә төрле төбәкләрдән килгән катнашучылар җыелган иде. Гимназиядә хәтта язучы истәлегенә булдырылган экспозиция дә бар. Әйтеп үтәргә кирәк, Мәхмүд Хөсәен Бөек Ватан сугышында да катнашкан. Конференция инде күптән мәктәп шикләреннән узган. Чарада катнашучылар белән хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова танышып кайтты.
Biz Qozonning 11-chi Tatar gimnaziyasına keldik. Bugun birida Mahmud Husaynning kishi bo'lu eng zo'r darajam deb ismlangan 4-chi Respublika ko'lam press konferensiyasi o'zi. Bu yil nindi o'zinchaliklar bo'lar ekan? Aydagiz gimnaziyaning o'zina o'tib. Gimnaziyaga kelib kiruga sof tatar tilida erkin aralashgan maktab o'quvchilarini ko'rib ko'ngil suyindi. Ular konferensiyada qatnashuv uchun Tataristonimizning turli shaharlaridan, rayonlaridan kelganlar. Qaysi Mahmud Husaynning shi'rlarini сөйли, qaysi shoirning so'zlaridan yozilgan jillarni boshqara. Tatar adabiyoti, shi'riyati, jir san'ati, jurnalistika өлкәсендәге o'zlarining salatlarini ko'rsatalar. Ko'rinekli tatar yozuvchisi uzoq yillar Darvishlar bistesida yashagan. Shunga ko'ra da konferensiya Sayot rayonining 11-chi Tatar gimnaziyasida o'zdiriladi. Mahmud Husaynga bag'ishlangan konferensiya menga bik ko'p yangi bilimlar beradi. Men yangi kishilar bilan, yangi do'stlar bilan tanisham. Mahmud Husayn turunda tag'inda ko'proq ma'lumot to'playman. Konferensiyani uyushtiruvchilar respublikaning turli rayonlaridan, chet tubaklardan, Yakutiyadan da ishlar kelganini oz-siziqlab ketdilar. Ayiruvchi aktiv rayonlar ismligida Orsha, Oqtanish, Tuban Kama rayonlari. Mahmud ağa Sovetlar Союзының türlü tübeklerinde bulgan. Менә ул татар халкының bir эйдәманы кебек булган. Шушы татар сәнгатен, татар шигъриятен башка төбәкләргә дә җиткергән. Tatar tili o'qituvchilari esa bunday konferensiyalarga o'quvchilarning tilakdoshlik bildiruvlari zo'r ekanini söyledi. O'quvchilar tatar tili ham adabiyoti darslarini yaratib o'qiylar, tugan tilimizga bag'ishlangan har shara bilan qiziqsinalar diyorlar. Fənni konferensiyalar bağlarının icadi sənətlərini üstürələr. Dağında tilgə qarata qiziqsındırı uyatalar. Qiziqsındırı şərası bularaq men mənə xalq metodikasına müracaət edirəm. Çünki xalq metodikası şul qədər boy, anda türlü ülkəgə qorağan kichkina yuvatqıçlar bilan bolalar bik yaratıb səhnələşdirүү də onlarga bik ışıy. 4-нче тапкыр уздырылучы конференцияга быел тәүге адымнарын ясаучылар да инде берничә ел рәттән катнашып, уңышлар яулаган укучылар да килгән иде. Алар арасында балалар бакчасына йөрүче нәниләр дә, башлангыч, урта белем алучылар да бар. Mahmud Husayn Peskayim Bor Kışkına Peskayim Bik akıllı duskayım Akarım vaş bulmağı Bizi benim bulmanı Мен birinci tapkır bildim şiir sizlerge Mahmud Husayn şiiri bizning do'stlarimiz. Jir bilan şag'ish yasarga keldim. Uyushtiruv munda yaxshi darajada. Barsanada rahmat. Jüri a'zolari konferensiyada qatnashirga yildan-yil salatli o'quvchilar keluvini eskartdi. Tilimizni o'stiruvga bu bek zo'r odim diyorlar. Konferensiyaning o'zinchaligi Mahmud Husayn ijodini rasm san'ati osha ko'rsatuv, uning so'zlaridan yozilgan jirlarni boshqaruv, shoirning shi'rlarini san'atli siylav ham fanniy izlanuv ishlari olib boruvda. Bigrekte orta sınıfta okuşular arasında yine şu fenni yönelişten son özlerinin icatlarını üstep koyulan okuşular da buldu. Bigrekte bu şitten kilgen işlerde kubrak göründü. Şiirler, jirlar boshqaruv bilan bir ratdan qatnashuvchilarda fanniy izlanuv ko'nikmalari formlashtirish maqsadidan o'tkin qalam ustasi nominatsiyasida uyushtirilgan. O'quvchilar oldan hozirlab kelgan ishlarini jüri a'zolariga taqdim etdi. Borlig'i 400 dan ortiq ish qabul etilgan. Eng nari diplomlar ham shahodatnomalar bilan bo'laklandi. Biz 11-chi gimnaziyada Mahmud Husayn ismidagi muzeyga kirdik. Әлеге muzey 2016-yilda barliqqa kelgan. Ham endi press konferensiyaning da boshlang'ichina etargich bo'lib turgan. Bu muzeyda endi Mahmud Husaynning kitoblari, аңа bo'lak etilgan kitoblar ham endi uning shaxsiy ayblari da o'rnashgan. Konferensiyada qatnashgan har bola tugan tilin ham madaniyatini saqlauga o'z ulushini kiritdi. Sotsial şilterlerdeki akkauntlarımızda kızıklı yazmalar hem kommentariyalar kütüp kalabız. Bizning bilen ilimde de buluguz. Til ul kişini hem dünyаны birleştirip duruşu deb aytaydi Alman felsefeçisi Hans-Georg Gadamer. Dünya şiklerin kengaydigiz. Sizning bilen bilim dünyası topşırığı edi. Kelesi uchrashuvlarga qadar.